الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، الله سبحانه وتعالى кішіні бар итті, һәм аңа мақсатын билгеләде. Һәм кеше бу җиргә килеп, Аллаһ Тәгалә аның янына пигамбәрләр җибәрде. Ул пигамбәрләр суқмак юл салып, менә шул юлдан барырга куштылар. Ләкин кеше зәгыйфлеге белән, наданлыгы белән кайбер ишракларда шәһвәтләренә бирелә, кайбер ишракларда гыйлем җитми, тәҗрибә җитми, һәм менә бу юлдан тайпылып чыга. Аллаһ Тәгалә бу ишракта да кешене калдырмады һәм төрле маяклар куйды. Менә шул маякларга карап кеше кире туры юлга кайтсын өчен. Һәм шуларның берсе ул кыямәт көненә ышану. Аллаһ Тәгалә зур әһәмият Куръанда куя менә шул мәсьәләгә, ул кыямәт көненә ышану мәсьәләсе. Кыямәт көненә ышану мәсьәләсе. Һәм күп гынахларны менә шул кыямәт көненә ышанмауга бәйли. Күп гынахлар килеп чыга кыямәт көненә ышанмаудан, һәм кешенең диндәге булган халаты, тақвалыгы да менә шуннан күп ишракларда тора. Аллаһ Тәгалә кыямәт көнне искә төшергәндә шундый сүзләр әйтә: فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ. Кыямәт көнендә ике төрле кешеләр булачак. Бер төркем аларның китаплары, гамәл китаплары уң кулларына биреләчәк. فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا. Һәм аңа җиңел хисап булачак. Гаиләсенә шатланган хәлдә кайтачак. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ. Шатлыгыннан ул әйтәчәк: карагыз минең китабыма, укыгыз аны. إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ. Ни өчен ул шатлана китабы белән? Ни өчен китабында изге гамәлләр язылган? إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ. Чөнки мин менә бу хисапка ышандым диде. Менә бу хисапка ышану аны кыямәт көненә менә шундый хәлгә китерде. Шатланачак ул. Фи ишәтин радия. Яхшы тормышта булачак. Фи җәннәтин алия. Бийек җәннәтләрдә. Киресенчә, икенче төркем: Ва амма ман утия китабаху вара захрих. Булар кеше артыннан биреләчәк аңа китап. Сул ягына, сул кулына артыннан. Фасауфа яд'у thubura ва ясла саира. Ул кеше җәһәннәм утында янып үзенә халак булуны теләр. Лам فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدري ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية. Аннарысын дөньяда аны менә бу юлдан чыгарган, дөрес юлдан чыгарган әйберләрне искә төшерәчәк.
Ма агна анни мали, халака анни султания. Малым да миңа ярдәм итми. Дөньяда мал җыер өчен яшәгән идем. Байлык җыер өчен, мактаныр өчен. Минем мөлкәтем дә, султаным да, султанлыгым да файда китерми. Киресенчә халакәткә китерде дип ул кайгырачак. خذوه فغلوه ثم جحيم صلوه ثم في سلسلة زرعها 70 ذراعا فاسلكوه. Аннары соң ул кешене 70 терсәк озынлыгында шылбыр белән бәйләп, бөтен яктан бер дә урын калдырмыйча, менә шундый хәлдә җәһәннәм утына аташаклар. Кешенең кыямәт көнендә шундый хәле булачак, кашан ул аның алдында менә бөтен гамәлләре күрсәтеләчәк. Бердән әйткән сүзләре, уйлары Аллаһ Тәгалә һәрберсен хисап кылачак. Яни һәрберсен күрсәтәчәк аңа, сорашак, ни өчен син бу гамәлләрне кылдың, ни өчен син бу гамәлләрне кылмадың дип. Менә шундый хәл булачак. Аннары соң мизан булачак. Кеше Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва над'у al-mawazin al-qist li-yawm al-qiyamah, fala tuzlamu nafsun shay'an, wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin." Кыямәт көнендә мизан куелачак. Весы. Һәм ул үлчәүләрдә кеше үзе, кешенең дәфтәрләре, гамәлләре язылган дәфтәрләре һәм эшләре үлчәнеләчәк. Бу мизаннарда дәфтәр гамәлләре. Кешенең гамәлләре сурәт алып, ниндидер сурәткә килеп, һәм шулай кеше үзе шул мизаннарда үлчәнеләчәк. Гамәлләрне кылганда нинди ният белән кылды? Садака биргәндә нәрсә белән бу садаканы авырайтырга теләде? Ихласлык беләнме? Тугрылык беләнме? Яки кеше күрсен дипме? Киресенчә ул гамәлен җиңеләйтеп юкка чыгардымы? Изге гамәлләр тәне белән кылып, кешенең ниндидер авыр булдымы ул, юкмы? Яки күп күрсәтелгән тырышлыгы ул бушка киттеме? Менә шуны кешегә наглядно күрсәтер өчен Аллаһ Субханаху ва Тәгалә гамәлләрен генә түгел, китапларын, язылган китапларны, эшләгән эшләрне һәм кешене үзене менә шул мизанга куячак. وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Бу көндә мизан, үлчәү хак булачак. Яни бер кеше дә рәнҗетелмәячәк, хагы алынмаячак. Әгәр дә изгелек мизаның авыр булса, бу очракта син уңышка ирешүчеләрдән. Әгәр дә җиңел булса, бу очракта син үзеңне хәсрәткә китердең. Бу көнне бер мизан гына булачак. Бер мизан. Ләкин ул бөтен кешеләрнең гамәлләрен бер мизгелдә үлчи ала. Аллаһ Тәгалә үзенең кеше кудрәте турында әйткәндә әйтә: "Ва ма халкукум ва ла ба'сукум илля канафси вахида." Мисал итеп китерә. Менә сез күрәсез, як-якка карагыз, зур биналар, аннан да зуррак урманнар, җирләр, таулар, диңгезләр, җир шары, күкләр, йолдызлар бар. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Сезне менә бу җирләрне бар итү ул бер сулыш алу сыман миңа" диде.
Мисал итеп китерә. Оннан да җиңелрәк Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ Тәгаләгә бер нәрсә дә авыр юк. Ләкин ул безгә без үзебез сулыш алганда моны искә төшерер өчен ул безгә әйтә: "Сезне бар итүегез һәм сезне кире җирдән чыгару ул минем өчен бер сулыш алу сыман" диде. Ягъни ничек кеше бер сулыш ала, ничек аңа бу сулышны җиңел алырга, ничек ул тиз үтә, менә шулай ук Аллаһ Тәгаләгә бар итү ул бик җиңел. Шуңар кыямәт көнендә дә менә гаделлекне торгызу һәм бер гамәлне дә юкка чыгармау ул шулай ук Аллаһ Тәгаләгә бик җиңел. Сәлман әл-Фариси тапшыра: кыямәт көнендә мизаннар куелачак. Әгәр дә шул мизаннарга җир һәм күкләр куелса, алар сыерлар иде диде. Бу мизанга җир һәм күкләр куелса, алар шунда сыерлар иде ди. Һәм фәрештәләр әйтәчәкләр: "Кем өчен соң бу мизан?" дип. Аллаһ Тәгалә җавап бирер: "Кемгә телим, шуңар булачак." Фәрештәләр аңнап әйтәчәкләр: "Син һәрбер кимчелектән пак. Без сиңа шын гыйбадәт кылмадык" диде. Фәрештәләр бер кашан да Аллаһ Тәгаләнең әмеренә каршы килмиләр. Әйткәнне үтиләр, ләкин мизаннарны күргәч, аларның зурлыгын күргәч, әйтәчәкләр: "Без сиңа шын гыйбадәт кылмадык" дип әйтәчәкләр. Ибн Аббас тапшыра: бу мизанның теле һәм ике тәлинкәсе булачак. Ләкин без аны шулай итеп күзгә китермибез. Инде чөнки Ибн Аббас әйтә: "Ләйсә фил ахирати мимма фид дөнья илля асма". Ягъни Аллаһ Субханаху ва Тааля кыямәт көне турында сөйләгәндә яки ахират турында сөйләгәндә ул исемнәрне генә китерә. Ягъни хакыйкаты бәлки аның бүтәнрәк булырга мөмкин. Һәм кем мизан янында торачак, кем аны гаделлеген караячак, ул Җибрил фәрештә. Җибрил фәрештә кашан кеше үзенең гамәлләре белән, дәфтәрләре белән мизанга куелгач та, Җибрил алейхиссалам менә шул мизан янына киләчәк һәм ниндидер гамәлләрен алып бүтән кешегә бирәчәк. Ниндидер гамәлләрен бүтән кешедән алып аңа бирәчәк. Инде кайбер ишракларда аңа гынахларны истәячәк, кайбер ишракларда аңа изгелекләр алып яки изгелекләр бирәчәк. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: ике сүз бар. Алар бик җиңел әйтер өчен. Телгә алар бик җиңел. Ләкин алар мизанда кыямәт көнендә авыр булачак. Һәм Аллаһ Тәгалә ул сүзләрне ярата. Ул сүзләр әйтер өчен бик җиңел, ләкин алар мизанда бик авыр. Һәм Аллаһ Тәгалә ул сүзләрне ярата. Ул субханаллаһил азим, субханаллаһи ва бихамдих. Менә бу дәлил булып тора, ягъни дәфтәрләр генә түгел, хәтта гамәлләр үзләре дә сурәт алып, Аллаһ Тәгалә аларга сурәт биреп, кыямәт көнендә шул мизанда үлчәнәчәк. Ат-Тибби исемле галим әйтә: һәрбер изге гамәл кыямәт көнендә матур сурәт алачак. Һәм һәрбер кабахат, гынахлы эш ул ямсыз сурәт алачак, оннары соң мизаннарда үлчәнәчәк. Шулай ук кеше турында әйткәндә, үзенең кеше турында әйткәндә, Абу Хурайра тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иннаху ла яти раҗулул азим самин". Кыямәт көнендә китерәчәкләр зур булган, озын, зур, симез булган кешене. Ләкин Аллаһ Тәгалә каршында менә шул мизаннарда ул озын борынның канатыннан да җиңелрәк булачак диде. Бу дөньяда ул авыр, аны берничә кеше күтәрә алмый.
Ләкин қиямет көнендә Алла Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ул озын борынның канатына да тиң булмаячак. Фәлә нуқиму лахум яумил қиямати вазна, аларга без қиямет көнендә хөрмәт белмәячәкбез дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Киресенчә, бер вакытны Абдулла ибн Мас'уд Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга теш чистартыр өчен сивак алыйм дип агачка менә башлады. Һәм шул вакытта аның балтыры ачылды. Һәм ул бик нәзик булды. Сахабалар көлә башладылар аның нәзиклегеннән. Ягъни шундый аяк була аламы икән дип, ничек йөри дип. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, нәрсәдән сез көләсез? Алар әйттеләр, аның балтырының нәзик булуыннан дип. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, аның аяклары кыямәт көнендә Ухуд тауыннан да авыррак диде. Аның аяклары кыямәт көнендә Ухуд тауыннан да авыррак. Ягъни гамәл кылганда, изге гамәл кылганда син аның шартлары турында уйларга тиешсең. Син аны ихласлык белән, тугрылык белән һәм бүтән мактаулы сыйфатлар белән тагын да авыррак ясарга тырышырга тиешсең. Изгелек файда күбрәк китергән сайын кешеләргә үзеңә күбрәк китергән сайын ул авыррак була. Һәм исламда ул саваплырак дип санала. Шуңар кеше үзенә генә түгел, бүтән кешеләргә дә тырышырга тиеш изгелек, яхшылык эшләргә һәм шуның белән үзенең мизандагы дәфтәр гамәлләрен һәм үзен авырайтырга тырышырга кирәк. Субханакаллахумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта. Һәрбер пәйгамбәр үзенең халкы өчен ниндидер мугҗиза белән килә иде. Айса алейхиссалам кешеләрне терелтә ала иде. Муса алейхиссалам сихерчеләргә каршы аның таягы бар иде, җыланга әйләнә торган. Салих пәйгамбәр ул дия ясады таштан. Менә һәрбер пәйгамбәр ул ниндидер күренә торган мугҗиза белән килә иде. Һәм ул мугҗизаны алдагы буын күрмәсә дә, ләкин алдагы буынга тагын бер пәйгамбәр килә иде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям килде, һәм аннан соң юк пәйгамбәрләр. Шуңар Куръанда күрәбез, Аллаһ Тәгалә бүтән мугҗизаларга күбрәк карарга куша. Аллаһ Тәгалә куша безнең яныбызда булган әйберләргә, суга, игенлекләргә, утка, дөягә үзегезне өйрәнегез дип әйтә. Төрле әйберләргә куша. Һәрбер кеше күргән әйбердән, аның янында булган әйбердән үзенә гыйбрәт алырга була. Куръанда моңар бик күп мисаллар. Әйтә, акыл ияләре алар йолдызларга карап әйтәләр: "Субханака, син Аллаһ Тәгалә һәрбер кимчелектән пак, буларны юкка бар итмәдең, ниндидер максат белән бар иттең" дип нәтиҗәгә киләләр диде Аллаһ Тәгалә. Шулай ук без дә кашан үлчибез үзебезнең әйберләребезне магазиннарга барып, кашан без үзебезгә кешеләрдән хөрмәт сорыйбыз һәм үзебезне менә шул үзебезгә ниндидер бәя бирәбез. Яки таләп итәбез менә шул бәяне үзебезгә. Менә кыямәт көнендәге мизаннарны искә төшерергә кирәк. Кашан без менә шул мизаннарны, бу дөньядагы мизаннарны күрәбез, кыямәт көненең мизаннары искә төшерергә кирәк. Абдулла ибн Мас'уд кебек мин авыр булачакмын микән кыямәт көнендә? Минең кылган изгелекләремнең дәрәҗәсе, сыйфаты яхшы микән? Авыр булсын өчен. Яки ул күп, ләкин аның сыйфаты юк. Менә
бу әйберләр турында кеше гел уйланырга тиеш. Әгәр дә кеше менә бу әйберләр турында уйланылса, үзенә һәрбер мизан күргән сайын гыйбрәт алса, вәгазләсә үзен, бу очракта ул аңа маяк сыман булачак, гер дөрес юлны күрсәтә торган. Ул уйланачак, менә бу гамәл кылсам, ул мизанда булачак, ләкин мизанның нинди ягын ул авыр итәчәк. Мизанның нинди ягын ул авыр итәчәк, менә шуның турында кеше уйланырга, һәрбер гамәл, һәр әйткән сүз алдыннан кеше уйланырга тиеш. Аллаһу акбар, Аллаһу